Hürmetli televizor qarawçılar, Sabah Dolqunları televideniyasının efirin jırlı bölek topşuruğu bilen olga taba devam etəbiz. Hem zəngər ekranlar qarşına biz Yulbat avlında ömür keçirüşü Miftahov Hanafiya Sadrettin olan kütüp qalabız. Hayırlı keş Sabah Dolqunları teleradyo kompaniyası xizmetkarları topşurularınızı big yaratып qarıyız. Köpme kişilerini quvandırıp birsinden birsi motor topşurular alıp barığınız için big zor rahmet sizge dip başlana әлеге qutlov xatı. Motor жылы сүзләрегезгә, үзегезгә рәхмәт. Әлеге хатны Саба районы Юлбат авылыннан юллыйбыз. 28 июль көнне Юлбат авылында гомер кичерүче җир йөзендәге иң якын кешебез, кадерле әтиебез Мифтахов Ханафия Садреттин улының гомер бәйрәме 80 яшь тулган көне. Бүгенге көн гаиләбезгә кагылышлы булгач аеруча дулкынландыра. Бу матур бәйрәм якынлашкан көннәрдә һәммәбез дә үткән тормышыбызны барлап, кабат үткәннәргә кайтып килдек. Әтиебезнең тормышында шатлыкларга тулы көннәр әлбәттә бик күп булган. Авырлыклары да булмый калмаган. Гомер буе гадел хезмәт белән гомер кичергән ул. Сугыш чоры баласы булып дөньяга килгән әтиебезгә иркә кочакта иркәләнеп яшәргә туры килмәгән. Хезмәт белән узган бала чагында, яшүсмер елларында яратып, сагынып сөйли әтиебез. 2 ел армия хезмәтен матур хисләр белән искә ала. Хәрби хезмәттән соңгы елларында гадел хезмәт белән дәвам итә. Хезмәтен бәяләгән грамота, медальләре сокландыргыч ядкәр булып саклана. Сабан туйларын гөрләткән бик күп еллар батыр калган әтиебез һаман да Сабан туй батыры булып бүләкләр ала әле. Әниебез Гөлширә белән иңгә иң куеп 56 ел парлы гомер кичерәләр. Безгә 3 кызга белем, тәрбия биреп үстерделәр. Biz kızları Раушания, Райхана, Рәмзия үз туган авылыбызда тормыш корып, әти-әнибез белән бергә гомер кичерүебез белән дә бәхетлебез. Изге җанлы, киң күңелле, кадерле әтиебез. Сине шушы иң зур шатлыклы бәйрәмең белән, җан тибрәлешең яктылыкка омтылып, дөньяга килгән көнең белән котлыйбыз. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Алар иксез, шиксез. Синең кебек сабыр, михрбанлы, саф, гади, ярдәмчел кешеләр бик сирәктер. Син безнең таяныч та, ышаныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да, киңәшчебез дә. Тормышта син һәр нәрсәгә үзең ирештең, үз көчең белән һәр эшне җиренә җиткереп башкардың. Бүгенге көндә дә тик торуны белмисең, һаман хәрәкәттә һәм хезмәттә. Өебез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын, балаларыгызның, аныкларыгызның игелеген күреп, киләчәктә әни белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Кадерлебез, картлык көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы бул. Безне сөендереп, озак яшә. Яшәү терәге син безнең өчен. Кешелегең белән үрнәк син. Ходай безне синнән аермасын. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Төрле чакны күргәнсеңдер әти. Йөрәгеңдә күптер ярада. Киңәшчебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арада. Сиңа рәхмәт сүзен әтиебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердегез безне кеше итеп, олы рәхмәт барысы өчендә. Рәхмәт әти, мең рәхмәт. Бар нәрсәгә булдың түземле. Сәламәт бул, кайгы хәсрәт күрмә. Ходай олыласын үзеңне. Әниебез өчен бердән бер син. Син бит аның ныклы терәге. Тигезлектә яшәп, саулык белән тыныч кына гомер ит әле. Ашлар тәмле әни кулы белән, йортлар ямьле әти тыны белән. Йортыбызның утын сүндермичә, яшәгез бары шатлык белән. Тагын бер кат туган көнең белән кадерлебез. Изгетләкләр белән кызларың Раушания, Райхана, Рәмзия, кияүләрең Рөстәм, Илнур, Тәлгат, оныкларың Руслан, Чулпан, Альбина, Сәйдәш, Илшат, Алина, Ринат, Резида, Салават, Тәбриз, Рушан, Тимирхан, оныкчыкларың Әмирхан, Тамирлан, Әминә. Безнең теләкләребезгә әлбәттә әниебез дә кушыла диелә котлау хатында. Хөрмәтле туган көн иясе Ханафия абыйны бездә ихластан 80 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Сезгә исәнлек, саулык, тигезлектә бәхетле гомер итүләр, балаларыгыздан, аныкларыгыздан, оныкчыкларыгыздан игелек күреп, яшәүләрне Ходай насыйп итсен. Яратылып, кадер-хөрмәттә иң газиз кеше булып, якыннарыгыз рәхәтендә яшәгез.
күршерген насыйп булсын. Сары бик матур төсләр, әтияне хисләре, яшел төсле бизәкләр, тынычлык теләүләре, әтиемнең капкалар, гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергән насыйп булсын. Әтиемнең капкалар, гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергән насыйп булсын. Әтияне каршы ала, матур капка төбендә, күңелләребез сөенә, алар исәнлегенә. Әтиемнең капкалар, гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергән насыйп булсын. Әтиемнең капкалар, гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергән насыйп булсын. Әле тагы озак еллар күршергән насыйп булсын. Күршергән насыйп булсын. Юлбат авылында гомер кичерүче Мифтахов Хәнәфия Садреттин улын тагын бер мәртәбә туган көне белән тәбрик итәбез. 80 яшьлек юбилеегыз котлы булсын. Алдагы көннәрдә дә тигезлектә, якыннарыгыз рәхәтендә озын-озак гомер кичерегез. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Ял көннәрегез күңелле, файдалы үтсен. Бер-беребезне яклап, саклап яшик. Сау булыгыз.